Перцовка авылында яшәүче Людмила Батунова фельдшер-акушерлык пунктында газетага язылырга мөмкин булу хәбәрен ишеткәч бик сөенә. Өстәвенә ташлама белән 480 сумнан гына язылырга була бит. Җомга сайын биредән газета алып, аралашып, кан басымын үлчәтеп кайту форсаты да булачак. Спасибо большое, что нам на месте Безгә урында гына яраткан газетабызга языру мөмкинлеге булдыручыларга рәхмәт. Шәһәргә бармыйча, чират тормыйча гына басмаларга язылдык. Без хәзер Даша янына пунктка еш киләчәкбез, ди Людмила Батунова. Перцовка Аксар авыл җирлегенә карый, биредә 400-гә якын кеше яши, Зәй шәһәре исә кул сузымы гына. Район басмалары Зәй Фоклары һәм Новый Зай газеталарының һәр саны өчен Зәйгә барып йөрисе юк. Урында гына юн бәядән газеталарга язылу мөмкинлегенә авыл халкы дәрәү кушыла. Бу эштә фельдшер-акушерлык пункты фельдшеры Дарья Котлованың булышлыгы да зур булды. У нас жителям Перцовки есть... WhatsApp'та олыбызның үз төркеме бар. Авылдашларга анда газетага ташламалы бәядән язылу оештырылачак дигәч, алар аңа теләп кушылды, ди Дарья Котлова. Перцовкада фельдшер-акушерлык пункты күптән түгел генә ачылды. Биредә күбесенчә пенсионерлар яши. Олгайган сайын аларны әле бер, әле икенче авыру савалап кына тора. Шулай итеп, перцовкалыларга һәр җомгада сәламәтлек юлында булып, аларга биредән басма газеталар килеп алу форсаты да елмайды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.